альт һәм контрабас, һәм иң мөһиме ул тавыш. Безнең тавышны җырлый Рөстәм Юфаев дигән җырчы, аның бик үзенчәлекле тавышы, контртенор дигән тавыш, ул бик югары яңгырый торган шундый сопрано шикелле ир тавышы, ир-егет тавышы һәм минем өчен ул бик кызык иде менә шул тембр белән танышу. Теге фольклоризмга кирип китмәдем мин. Мин заманча музыка яздым. Минемчә дәртмән сүзләре бүген дә заман музыкасында бик көчле һәм бик ятышлы яңгырый ала. Без алдык 9 кечкенә генә 4 юллыклар. Аның арасында алар бик төрле, но алар һәрберсе милли теманы күтәрәләр. Уйлый торган яшьләр, эзләнә торган яшьләр дәртмәнне әлбәттә беләләр. Шигырьләре аның бик тыгыз, аның фикерләре бик бу тыгызлыкта инде фикер бик зур. Минем мотивация ул татар мәдәниятен ниндидер яңа юлны күрсәтү, бәлки эшләп карарга дип, аны күтәре дип әйтеп тә булмый инде. Аны күтәрсәң бөтен башка бөтен театрлардан, бөтен мәдәнияттән өскә күтәргән шикелле була. Шул дөрес түгел. Без икенче юл булай да була дип күрсәтергә тырышабыз инде. Чөнки артта калырга, дөньядан артта калырга ярамый. Артта калсак, без яшьләргә кызык булмас. Biz менә галимнәр белән күрештек, Нурмөхәммәд Хисамов белән. Нурмөхәммәд абый бик күп әйберләр ачты безгә, бик күп ярдәм итте, үзенең китапларын биреп. Аннан соң Лерон абый Хәмидуллин, Дәрдемәнднең биография белгече, милләт язмышына, фаҗигагә бәйле шул 4 юллыкларына тукталдык. Без шул Дәрдемәндне өйрәнгәннән үзебездә туган хисләребез белән эш итәбез. Күбрәк менә шулай дип әйтер идем мин. Дәрдемәндне өйрәнү сәбәпле туган ассоциацияларны биебез дип әйтер идем мин. Сейчас, да, ну как бы пусть не такая большая аудитория, но люди, мне кажется, готовы принимать новое. Потому что, ну как бы, не то чтобы приедаются, не то что... Не хочется ничего как бы так буквально сравнивать, но все равно мы живем, мы же не знаем, что завтра будет. Все равно человеку нужно что-то другое. Трагедия булса гына тормышта өмет уянырга мөмкин. Сәнгатьтә трагедия булса гына. Трагедия, ләкин без все-таки әле бездә бар ниндидер өмет. Бу Туфан сүзе буенча инде бу спектакль безнең манифест кебегрәк. Чистарыну бу спектакльдән соң башка төрле сәнгать китәргә тиеш, теоретически. Но бу шундый бер үзенә күрә чистарыну ритуалы инде кебек.